Көзілер күн ел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Кеше бәхетеннән көнләшмимен, кеше кайгысыннан көлмимен. Көзен чәчкә аткан агач күрсәм, яз килгән дип шаулап йөрмимен. Бу җирдәге фикерләрне кабатлап, тормышчан булып яшәүче, гаиләсе балалары белән бәхетле, холык-фигыле белән горур, иҗаты белән бөек булган Фәдис Ганиев бүген бездә кунакта. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын карыйсыз. Мин аның авторы Зифа Нагаева сезгә кайнар сәламнәр юллыймын. Сәлам юлладык, Фәдис. Ассаламу алейкум. Кайфләр ничек кенә? Әлхәмдүлилләх, Аллаһка шөкер. Менә Һәр вакыттагы шәп. бер матур фикер әйттем минемчә, бөек дип. Безнең Башкортстаныбызда бар Фәдис, яраткан Фәдис, бөек Фәдис, телисеңме теләмисеңме шулай дип әйтә алам, курыкмыйча, һәм шушы бөеклекне Фәдис үзе нинди бөеклек белән үлчәп әйтә ала? Зифа булса шундыйрак сораулар бирер инде. Теге фәлсәфә, топ философ дип әйтгәндә, фәлсәфәви кеше буларак бигрәк эләнди сораулар бирәсез, Зифа. Чынлап та бөеклек дигән сүз, мин бу сүзне бердә яратмыйм. Үземә карата әйтелгәндә бигрәк тә яратмыйм. Яратып бетермим дип әйтәсем килә инде. Чөнки бөеклек ничектер ул икенче рәт мәгънәдә яңгырый торган әйберләр микән? Әле инде бәлки тәрбияләнү шулай булды микән? Инде үзеңнең булмышыңны дип әйтеп әйткәндә, инде бу сорауны үземә әйтеп кабул иткәндә, шулай итеп синең тарафлардан нинди бөеклектә бүгенгечә булган тамашачым, тыңлаучыларым бөеклегендә алардан астарак та түгел, алардан өстәрәк тә түгел. Шулай булырга тырышып яшимдер, иҗат итәмдер сымак. Һәм һәр хәлдә шушы бөеклектә, тамашачым бөеклегендә күрәсем килә. Үзе бу сораудан шикләнеп тә куйган иде, юкка гына бирмәгәнмен сорауны, чөнки нәкъ өстенә бастың, Фәдис. Шулай дип таныйбыз сине. Чынлап та мин хөрмәт йөзеннән сиңа шулай дип башладым. Әйдә әле менә Туган тел каналын яратып караучы телевизор караучыларыбызны тукландырыйк синең бүген шушы иҗатыңның, җимешле иҗатыңның, гомереңнең булмышы белән. Менә һәр даим барганча да булмасын иде бүгенге әңгәмә. Менә сине Фәдисне беләбез инде диючеләр дә булдырган. Белгән сайын яратабыз диючеләр дә бар. Бәлки араларында төрлечә карашта булганнар да бардыр. Шулай бит. Ул бит инде барысы да кеше арасында йөрибез, кеше белән эшлибез. Бүген инде минем сиңа чынлап та шул сораулар белән ачасым килә. Ачылмаган җирләре, ачылмаган бар микән әле дип утыра телевизор караучылар. Әйдәгез шуны булдырып карыйк әле, Фәдис. Менә бүгенге эстрадада озак җырлаучылар бар. Ләкин шул сукмакта үпкәләтәсем килми. Таптаныш бар. Әлләне ерак юлларга йыргалар алып, ашып, йырганаклар белән елга диңгезләргә барып кушыла алмый калучылар бар. Филармониядә дә шулай яшәп, хаклы ялларга китеп, халыкка якыная алмаганнар бар. Шулар белән аермалы буларак син шул кадәрле бәхетле иҗатчы булдың. Сине мин хәтта Мин синең яшеңне бик белмәсәм, мин сиңа 50 яшь тулды дигән хәбәр ишетелгәч хайран булдым. Син үзеңнең бик күптән җырлавың белән әллә кашан 70 тулганрак абзый булырга тиеш кебек, Фәдис кебек тә булган кебек булып китте бер. Хәтта әйтәсең, үзең көннән-көн яшь күренәсең сәхнәдә. Шундай үзең шулай булуга карамастан бик өлкән буын җырчылары белән җырлый килгән дәврең белән шундай аралыкта яшәп, озак җырлап һәм озак популяр булып турдың син. Менә шушы яклардан китик әле. Менә җырлап килгән гомереңнең иҗатын ничә өлешкә бүлеп куяр идең? Ничә өлешләргә син өлешләп? Менә мин белгән синең бер хәтта теге киңрәк шалбарлар белән чыгып эстрадада Ризван Хакимовлар вакытында яшь кенә килеп кергәндә бар иде шундай теге Украин киемнәрдә дә шуңа бер киемнәр белән җырлаган чакларың бар иде. Мин хәтерлим әле. Шудан алымнар, язмышыңда үзгәрешләр кебек иҗатта да син өлешләргә бүлеп сөйләп күрсәт әле безгә. Чынлап та, Зифа, дөрес итеп әйтәсең, күп вакытта инде күбрәк мине олырак иттереп кабул итәләр. Теге
арифметика шуты буенча алырак иттереп кабул итешәннәр. Субханалла, 50-гә җитте микәнни дигән кешеләр дә бар. Әмма ләкин күбрәге әле сиңа 50 генә менә әле дигән ниләр дә күп инде. Чөнки Аллага шөкер бит, субханалла. Киләсе елга минем Башкорт дәүләт филармониясына килеп эшли башлавыма 30 ел булып килә икән. Менә мин филармониягә бер көн генә уйлап утырдым. Филармониягә килгәндә филармониянең 50 еллыгы булган. Быел була менә киләсе сезонда була, 89 елның киләсе сезон. Әле монса түгел, теге киләсе сезон юбилей сезоны була. Ул 80 еллыгы була филармониянең. Ә мин шуның 30-ын шунда үткәнмен. Почти 30-ын шунда үткәнмен булып килә инде. 30 дип әйтсәк тә була. Шуңа күрә ул төрле вакытлар булгандыр. Инде хәзер бу яшь биеклегеннән, бу гомер биеклегеннән ниндидер бәлки өлешләргә дә бүлеп буладыр. Аның беренчесе булса уйсыз яшьлек, ниндидер ул хыялый яшьлек түгел инде, ничек әйтергә, менә мин барсында булдырам. Мин бүгенге көндә рәхәтләнеп килеп кердем, ошып, дип күкләрдә ошкан яшьлек вакытына булыр идем. Ул һәрберсендә дә һәрбер җырчыларда була торган әйбердер дип әйтәм, аны үзләре тансалар. Икенче, үземә шәхсән килгәндә, менә бер өч өлешкә бүлсәк, эзләнүләр шыры булгандыр бәлки. Бик матур. Лилия белән булган иҗат гомере, бергәлек без иҗат иткән гомеребез шулай ук 16 ел булып килә, Алла берсә. Шулай ук күп кенә булып киткән бит. Бу елларны мин өченчесе итеп, инде акыл менә өченче соңгы өлешкә дип әйтим инде булар идем әлегә бүгенге көнгә. Тагын бәлки берәр өлеше булыр. Бәлки ансы инде теге картлык өлеше, финал өлеше, иҗатның финал өлеше дип әйтерлек булсын, шундый көннәрендә күрергә булса иде. Әлеге вакытта менә шул акыл утырган, bütün үземнең ялгышлыкларга да, ниндидер кимчелекләргә, ниндидер әзрәк шашыныбрак киткән вакытларга алай итәргә кирәкмәгән икән, монда буларак итсәң әйбәт булган икән, монда әз генә акылсызрак эшләгәнмен дигән әйберләргә хәзер инде без бу гомер биеклегеннән ниндидер нәтиҗәләр ясый алабыз һәм фәлсәфә дә итә алабыз дип әйтер идем бүгенге акыл белән. Менә шушы акыллы иҗат гомере бүгенге көндә бара дип әйтер идем. Әгәр дә сорауны булай дип куйсам, Фәдис, акылсыз Фәдис шыры булмаса, акыллы Фәдис булыр идеме? Бәлки булмас та иде. Гомер чөнки адәм баласын барсында үтәргә тиеш. Тик аны аңлап соңдан дөрес иттереп, шушы һәрбер чырымнан дөрес иттереп чыга белү, дөрес күтәрмәдән атлап үтү булырга тиештер дип уйлыйм. Мин аны менә 50 елга арналган концертларда да әйтеп үттем, төрле вакытларым булды. Шушы еллар эчендә менә әле дә шушы ук менә 3кә бүленү инде, ул шашып бер вакытта да җиргә төшмәстәй шашынып ошкан вакытларымда булды. Ул яшьлек еллары. Анда бер нинди проблема юк. Нәрсәгә тотынсаң, шуны эшли аласыңдыр сымак. Синнән башка бер кемдә ул әйберләрне синең кебек итеп эшли алмас сымак. Шундый шашынып ошкан. Менә мин күктә бүгенге көндә, күктә дип шашынган вакытлар ул яшьлек еллар, әлбәттә, шул ул еллар булырга тиеш булган. Авыртынып егылып төшкән вакытлар да булгандыр. Канатлар сынып егылып төшкән моментлар да булгандыр. Әмма әйтүемчә, шул концертларымда тагын иңнәремдә канат тоеп, тагын күкләргә бәлки күтәрелгәнмендер. Ә инде акыл белән күтәрелгәнмендер. Әле җиргә дә төшәсе бар дип әйтеп күтәрелгәнмендер. Шуның өчен ул чынлап та шулай, менә шушы егылулардан, абынулардан, шашынып ышулардан кеше дөрес нәтиҗә ясап, дөрес күчә белергә тиештер. Шул вакытта бу инде әлеге дә баягы шул бая әйткән сүземнән теге биеклеккә килеп тоташа инде шул кеше
бейіклігінен тирәсендә булсаң, үзеңнең тамашашың бейіклігендә калырга, әгәр дә синең көчең җитә икән, димәк, үземә мин аны шулай итеп кабул итәм. Димәк, бу әйбәт булырга тиеш. Димәк, син кеше булырга тырышасың, әле кеше булып яшәргә тырышасың. Соңгы елларда без инде әле тегеләй, әле бу ярга синең белән бергәләнербез бүген әңгәмәдә, җылы әңгәмә карасы килә, чөнки синең инде юнәлешең ул аерым тукталыш булачак әле Лилия белән булган язмыш. Анда алай гына түгел, яңалардан укырга кирип менә син ниндидер үзеңдә көч табып, ниндидер үзеңдә яңадан бер канатларны киереп, җәеп син укып та, ниндидер шу акылыңны, тәҗрибәңне, тормыш мәктәбенә үткән студентларга тапшыра торган вакытта килеп җитәргә мөмкин дип бер очрашканда шулай әллә белеп булмый дөнья хәлен укыту эшләрендә башларбыз. Менә бу юлда да туктап китик әле, Фәдис. Ул нинди уйлар белән моңа киленгән иде икән? Шынап та бик матур темага кагылдың, Зифа, менә шу уку мәсьәләсе. Ул менә йөрәкне теге яшьлек вакытта булган, аны хәзер инде мин аны ялгышлык дип әйтә алмыйм, чөнки ул һәрбер әйбер булырга тиеш булган. Әгәр дә мин 22 яшьлек Фәдис институттан китеп, вакытында академ отпускына алып китеп, бер ел гына эшләп карыйм әле дип, соңдан кире укырга килмәгән Фәдис булмаса, бәлки бүгенге Фәдис булмас иде. Тормыш бөтенләй икенче якка борылып киткән булар иде. Шуның өчен бу хәерле түгел. Әмма ләкин гомер буе шул көннәргә тиклем бит инде ул күңелдә яшәде. Шуны бетереп, менә шунда барыбер менә ширтә бит дигәннән менә өттә бит инде әзрәк кенә өттә, әмма батырчылык җитеп бетмәй барыбер дә. Лилия укырга керергә теләк белдергәч, бит инде мин 5 куллап риза булдым. Шул Лилия белән барган вакытта бит инде менә рәхмәт Сагитова Фәрзия Фаткулла кызына җитәкләп торып алып, син дә бетерәсең, син дә укыйсың. Менә бер бала чаган теге бәлки малайны җитәкләгән, малай итеп җитәкләп алып китте дә отдел кадровка иртәгә экзаменнар башланасы көнне мәҗбүри рәвештә теге не яздырып, мин шунда мин үзем дә сабый бала кебек шуңа бирелеп барып шуны яздым. Инде бит утырган ил ортасы, менә 40 яшьлек ил бит инде ул вакытта иде. Шуның өчен димәк, ни өчен мин аңа риза булып барганмын, сабый булып. Минем шушы уку теләгем бит һәр вакыт, шушы гомерем буена йөрәгемдә яшәп килгән, шушы гомер буенда дип әйтәсем килә. Фәрзия Фаткуллага рәхмәт аның өчен. Инде укырга килгәндә күбесе аларның әти-әниләре минем белән, күбесенең әти-әниләре минем белән бер яшьлеләр иде. Менә шушы балалар рәвешенә кереп, ул балалар кыяфәтендә дигән кебек, алар бийеклегендә лекциялар, семинарлар, лекциялар, академ зачетлар, экзаменнар бирү. Менә шул яңадан студент тормышы белән яшәү искиткеч. Менә аны ничек кенә дә мин нинди генә сүзләр таба алмыйм. Шушы хәтле матур әлеге вакытта сагындырта, тагын бер кирип укып нитергә. Ул үзе бер яшәрткәндер дип әйтәсем килә. Шушы уку елларында, шушы балалар арасында һич кенә дә бер үземне ниндидер бер алардан олырак, я булмаса алар менә булар бит әле бала гына, әле кая сөтендә киткән әле астында, алар күлмәгенә кереп, алар үзләре дә кай вакытна киләләр иде, теге Фәдис абыйлары бит инде. Бигрәк тә кызлар инде без эндәшәлмибез. Фәдис дип эндәшәтергә дә итә. Ансы да шулай. Анда төрлечә булды. Менә мин шул кергән елда әйтмим инде, кай бер егетләргә әйткән идем, кирип, әле алар миннән шак кына яшәрәкләр. Менә бит мин кирдем. Мин укый башладым, әйдәгез егетләр. Юк инде, халык артисты була торып, шунда йөрибез менә. Шунда укып була менә инде хәзер. Ничек инде алай торып, мин булдыра алмыйм алай торып. Менә мин кирдем, мин беренче курска, как раз беренче курска кирдем да, октябрь айында халык артистын тапшырды бит инде Муртаза Губайдуллович. Шул вакытта педагогларның төрлесе шулай ук бар бит инде. Ярак, карарбыз әле сез нинди халык артисты. Әйдә әле монда теге ничегрәк тә. Шулай да бәлки үзебезнең укуга караш шулай булуга нәтиҗәсендә микән?
Безгә мөнәсәбәтләре укытучыларның да шул тиктем яхшы мөнәсәбәттә булдылар. Алар иң беренче безне Лилия белән безне нигә куя торганнар иде ул балаларга. Яшь вакытта бит бик укыйсы килми инде. Без дә шундыйганбыз, кемин белмәгәнбездер. Менә бит кешеләр гастрольләрдә йөриләр. Кайтып семинарлар сездән алда семинарларын бирәләр. Сездән алда килеп утыралар лекцияларга дип шулай торып. Шулай теге тәмләп рәхәтләнеп инде без бирелеп укыдык. Һәм Аллага шөкер, анда барсы да менә оңгай, матур булганлыктан микән. Укып беттек, соңыннан ассистентура, аспирантурага кердек бит инде укып беткән оңгайга. Без ассистентураны бетереп, май азагында теге якландык, дипломнарыбызны якладык. Инде 4 июньдә Кәримебез пайда булды, Аллага шөкер, алхамдулилlah. Шәхси тормышы әлбәттә Фәриснең барыгызын да кызыксындыра. Әлеге Кәрим сүзен ишеткәч тә колакларыгыз тырпаеп утырды, ләкин әле җитдирәк мәсьәләләрдән соң гаиләгә, Кәримгә әле без аерым тукталышта булачакбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, Фәрис эстрадада яктыртып торган йолдыз, син күктә генә йолдыз түгел. Син җирдә эстраданы яктыртып торган йолдызларыбызның берсе булып яшисең бүгенге көнне дә. Шуңа күрә сине борчый торгандыр, укып та менә әле студентлар арасында яңа буын җырчылар пайда була, алар арасында да син үзеңнең тормыш мәктәбеңне аларга тапшыра торган күп җыйгансың, байлыгыңны, рухи байлыгыңда күп, синең халкыбызның рухи кыйммәтләрендә күп, халык җырлары аша синең җанны кидерә торган әйберләр күбәйде түгел микән эстрадада бүгенге. Менә шуларга сорау да бирмичә үзеңә. Менә мин шунда ук шым калып син тыңлыйсым килә. Бүгенге эстрада торышы, бүгенге эстрада тормышы, бүгенге үзеңнең биеклегеннән карашың һәм халык, тамашачы, телевизор караучыларның биеклегеннән. Алар бит безне теге йолдыз биеклегеннән карамый, безне үзләре биеклегеннән күрәселәре килә. Менә җаныңны кидерә торган мәсьәләләр күп. Шулай бит, сөйләшкәнебез дә бар. Сөйләшкән дә бар. Җанны кидерә торган мәсьәләләр бик күп. Әмма соңгы вакытта алар менә элегрәк бик күйеп, кызып бәхәсләшә. Үзең дә беләсең, гәпләшкән вакытлар, бергәләшеп гәпләшкән вакытларда күп була торган иде. Хәзер әз генә тынычрак карыймдыр бу әйбергә. Көйләнүдән ахырсы теге куру көйләнүдән файдасы юк шикелле. Бәлки менә Кәрим тугаш шулай башландымы? Үзеңне саклабрак, үзеңне саклабрак, әкренрәк, бәлки яшь шулай, бәлки шулай яшь барадыр. Әмма көйләнә торган әйберләр күп. Иң бер кыска гына әйтеп, бер сүз белән генә, ничек итеп, бер җөмлә белән генә әйтергә була микән? Иң көйләндергәне аның менә бүгенге эстрада торышы, ул Татарстанда да шул, бездә дә шул, шушы ике республикадан да алып әйтәсе килә. Милли үзебезнең телләребез, үзебезнең мәдәниятебез, тамырларыбыз онытылып, югалып калмаса иде. Минемчә, бәлки мин дөрес түгелмендер, минемчә соңгы елларда менә шушы әйбергә караш кәмеде. Фақат милли компонентка дип әйтәсе килә инде. Менә үзебезнең кем икәнлегебезне аңлап, тамырларыбызны белеп, тоеп, шуның белән горурланып, менә мин татар баласы, мин башкорт баласы дип кычкырынып йөрүдән генә түгел, шуны исбат итеп, шушы халкың өчен хезмәт итү дигән әйбер югала шикелле. Менә шунысы аянычты. Ул безнең җырларыбызда, ул безнең бүгенге сәнгатебездә, бәлки иҗатыбызда күпләрнең хәзер бит күп без бирә, күп без җырчылар. Менә шушы әйберләр яктыра дип әйтер идем мин. Акчасыз бала, моңы бар, теле бар, татармы, башкортмы, теле бар. Авылларда элек менә хәтерендә микән, хәтта талантлар, сәләтле балаларын эзләп филармониядә шундый оештырулар бар иде. Авыллардан барып сәләтле баланы алып кайтып, шундый укырга тәкъдим итеп, аңа юнәлеш бирә торганнар иде. Менә бу әйберләрдә сирәкләнеп, кәсепкә күбрәк әйләнеп, акча алга йөреп, талант арттарак калып, бүгенге көнне бәлки җырлый алган балалар булса, бәлки алар азрак, матур, моңлырак булса, азрак булырлар эстрадада. Моңсызраклар алгарак чыкмас иде. Акча ягы, кыйммәтчелек
Менә базар. шушы башка суга торган, менә шушы әйберләргә синең караш ниде? Ничегрәк? Нык начар. Шуның аркасында кызганыч, менә дәүләт кимәлендә безнең бүгенге көндә филармонияларыбыз бар, сакланып килә, әлегәчә сакланып килә. Дәүләт филармониялары акча бүленә, бюджет акчалары бүленә бит. Шушы акчаларны матур кулланып, әйбәт итеп дөрес юлга җибәреп, фәкать иҗат, менә шушы баягы мин әйткән сүзләрне исбатлап эшләү өчен, ул бит филармониялар яралган шуның өчен, милли культураларны, милли үзенчәлекне саклап калыр өчен яралган. Аны бит акыллы кешеләр, аны бит коммунистлар аны тудырганнар ул әйберләрне. Ул вакыттагы совет заманында нәрсә генә сөйләшәк тә, монда хит коммунист дип әйт, хит демократ дип әйт, әмма ләкин совет заманында иң зур шул тиклем матур караш беренче чиратта укыту балаларны, мәдәниятне саклау, артистларга, мәдәнияткә нык зур игътибар бирелгән. Шуның өчен бүгенге көндә шушы зур махавик, әлеге бүгенге көндә без әйләнгән махавик белән барабыз, иң зур ул эстрада гына түгел бит инде, без әле эстрада турында күп сөйлибез. Ул бит шин сәнгатьләр, бөек сәнгатьләр, опера сәнгате, балет сәнгате, рәссамнар сәнгате, әйтик, әдәбият иң үсешкәне, дөнья күләм иң үсешкәне нинди вакытта булган? Совет заманында. Әле бүгенгәчә шул совет заманында үскән мәктәпләргә табынып яшиләр бөтен дөнья. Менә бит ул нинди караш булган. Әйдәүчеләр булып торалар, мөмкин, әйбит. Алар ни өчендер менә шуны белгәннәр. Менә мин үземнән дә, менә дөрес әйтәм, ни өчен бу фикер минем башка килде? Эзләйләр иде, шунда чыгып эзләү дигән әйбер бар иде. Мин аны үземдә кичергән кеше. Башкорт Академия драма театры безгә авылга килделәр, Зинер апалар, Атнабаевалар, спектакль белән инде. Шушы спектакль вакытында спектакль беткәч, теге балалар, талантлы балалар бармы дип инде мине алып керделәр аның янына инде. Шунда җырлап карап, нәрсәдер инде, менә шуны сөйләп карап инде 9нчы классны беткән иде мин ул вакытта. Бәлки мөмкинчелек булыр, менә хәтта шулай итеп чакыра торганнар иде. Кичке укуга кирсәң, нигә 10нчы классны бетерсәң, параллель рәвештә институтта белем ала башлар идең. Рәфкать Исрафилов ул вакытта курс җыя торган иде шул елны. Шуннан ярар, ансы барып чыкмаса, мин бит инде теге бик хыялым, һәрбер безнең заман балаларында бәлки ул күпчелегендә булгандыр, офицер булырга хыяллар торган идем мин. Хәрби офицер. Алдағы сұрауларының бірсіне өзі жауап берді ол. Шуннан инде шунда китәргә дип биргән вакытта, анда теге тестлар, бүгенге көндә тест без инде теге нәрсә килер ул, анда ничек аталадыр, шушы әйберләрне җибәрде, теге экзаменационный әйберләр. Шунда чакырып алып, мин Новосибирское военно-политический училищега инде чакырып алып, мин анда таба юл тотарга тиеш идем. 10нчыны беткән экзаменнар бире башлаган вакытта. Бир алдыннан монда Уфада үтеп кайттык комиссиялар, без здоров, все нормально, готов. Печать суылган дигән кебек. Бер заман мине военкоматка чакыралар. Капитан, мин әйтәм, сине не проходишь. Извини. Дип инде мен әйтәм, ни өчен? Үттем бит бөтен нәрсәләр, әлегә хәтле әйбәт иде бит, бөтен нәрсә үтеп беткән уже, булган, комиссияда үтелгән, документлар да әзер, бөтен яклар әзер, сәбәбе нәрсәдә дип сорыйм бит инде. Акмак теге, вот нельзя тебе, значит, сәбәбе табылган дигән сүз. Сәбәбе табылган дигән кебек инде. Ярар, без бит инде теге партия әйткән, кушкан, партия әйткәч, дөрестер инде дип әйтәләр, шулай сабак. Юл, әлбәттә, икенче юл Уфага, шушында сәнгатькә, сәнгать институтына. Минем күз алдына килде, хөрмәтле телевизор караучылар. Аның бүгенге көндә сәхнәдә үзен тотышлары хәрбиләр шәкеле кайдан калган икән ул. Чынчында Фәрис, синең менә хәтта син аяк ышына басып, үзеңне менә балетмейстерлар кебек тотып, 3 куплет җырлаганыңны мин үзем күргәнем бар. Төшермичә үкчәне. Ул шул кадәрле үзеңне шушы моңны тотканда үзеңне менә бүген генә мин шуның сәбәбен
ишетеп утырам. Синең бәлки чакның хыялы хәрби кеше булган булса да, ничә вагына хәрби патриот, бер туган якның патриоты буларак. Сөйләдем бу әйберне аның несе ахыры йомга гашында ки Уфага укырга кереп, соннан филармонияда эшли башлагач, бер хәтта бер 10 еллар эшләгәчтер әле, бәлки әзрәктер, шушының мин нисен ишеттем. Ни аркада, ни сәбәпле мин бармаган икән хәрби училищега. Ул да булса аның сәбәпчесе, аны миңа сөйли. Без үскән вакыттагы шул замандагы третий секретарь дибез бит инде, әйбет. Анда или отдел нисеме мәгълүмат сәнгать белән курировать иткән ни обкомда мәрхүм инде кызганычка каршы Әхнәф Мөдәррисович Дилмөхәммәтов белән очрашкан вакытта бу шушы тарихны миңа сөйли. Ул бер җирдә дә сөйләмәгән тарих. Шулай булдымы? Менә шундый сәбәп әйттеләрме сиңа? Шулай булдымы? Мен Әхнәф Мөдәррисович сез кайдан беләсез? Чөнки ул минем ни буенча эшләнде ди. Ничек инде мен? Мин аңлап торам, сез җырчы булырга тиеш. Без күзәтеп торабыз ди. Бәлки чактан телевидениегә килеп җырлаган вакытлар, монда правительство концертларына килеп җырлаган вакытлар булды. СССРның 60 еллыгына килеп 9 класста укганда җырлаганны хәтерлим. СССРның 60 еллыгы декабрь айы ниде опера театрында Рөстәм Яхинның Кайнар шаулы җырын җырлап. Шушы вакытларда шунда шалтыраткан җигетегез бетә, укуым бетә, кая бара Ранога шалтыраталар бит инде нигә? Бер айга шалтыраткан. Менә шулай хәрби училищега китәсез. Немедленно любой сәбәп табыгыз. Кирегә ул монда килергә тиеш сәнгать институтына. Менә әйтәсем килә, менә нинди ни булган караш, нинди отношение. Саклап калыр өчен шул бәләки генә моңны күргәннәре, име шул вакытта сәләтенә бәя биргәннәр. Шундыйлар минем кебекләр бит ул бихисап күпләр. Аннары менә шул минутта вакытсыз сорау бирәс килә Фәрис, чөнки бар шундый гапләшеп тә алган бар бу тарафта. Худсовет бар иде бит инделек. Анда ул бик кирәкле дип танылган, табылган, чынлап та шулай булган бит инде. Һәм кайбер кешеләр әйтәләр иде, менә элекке заман кебек Худсовет бәлки әлеге вакытта кирәктер. Хәзер таушалды, бу эстрадада хуҗасы юк диючеләр бар, ә кайберләр киресенчә әйтәләр. Ник ул Худсоветны үрнәк итеп кенә куясыз? Анда бит шулай ук кемнеңдер субъектив акылы белән дә кеше язмышны хәл итүчеләр утырып, күпме кешеләр елап, талант белән дә үтәлми киткәннәр дә булды. Сез белмисез дигән бик борынгыдан җырлап килгән җырчылардан да ишеткән бар. Менә бу да бик гапләшә торган фикер, шулай бит. Гапләшә торган фикер, әмма ләкин мин кирәк дип әйтер идем. Ул замандагы Худсоветларның һәрбер булган, шул радиодагы, шул телевидениедагы, һәрбер театрларда, концерт организацияларында гына түгел бит әле, ул эфирга чыга торган әйберләрендә Худсовет аша үткәрелүе, цензура аша үткәрелүе, цензура ямьсез сүз итеп кабул итәбез бүгенге көндә бит. Ул кирәк әйбер булган. Чөнки сәнгать тәрбияли, ул идеология бит. Бүгенге көндә без ни өчен дә без рух югалды дибез. Рух юк. Илгә булган сөю юк. Ана шул тимер пәрдәне ашканнан башлап бездә патриотик туйгылар хәзер берничә поколение хәтта тәрбияләнде түгелме соң? Алар рәхәтләнеп менә бүгенге көндә телевизион программалар ачсаң, Мәскәү тарафларыннан кычкырып торып әйтелгән менә мондый фикерләр, йөрәк үзгеш фикерләр уйлаган сурәттә дә әйтмәссең. Менә ни өчен ул сүзләр әйтелергә тиеш түгел. В этой стране как можно жить? Допустим, да, фикер? А зачем я в этой стране должен жить? Мне там лучше жить. Туган төяк турында шушындый сүзләрне әйтергә мөмкинчелек бирәләр икән. Аны бит бар да тыңлый. Аны бит яшь үсеп килгән буын тыңлый. Шуның өчен менә минем фикеремне аңларлар тамашачылар. Ул әйберләр бүгенге көндә дә булса бер дә зыян булмас иде бәлки. Монда теге олая барып, мыжып утырганнан гына түгел Зифа белән Фәдисең. Ул кирәклеге күп инде. Авырткан төш булган өчен. Хәбәрләшеп. Хәзер бит менә кызганычка ул бит хотя бы урыс әйтмешли. Хотя бы ни өчен кирәк булсын иде.
Контрольдә бер генә дә тотылмый. Бер көнне менә бик хәтсез генә ниләр менә яңа теге үзгәреш концерты булды бит, ТНВ-дан карап утырдым, Казанда булган теге үзгәреш җиле дигән бит. Шунда зур гына ниләр хаталар җибәреп матур, солидна концерт бара, алынып барыла бит инде. Зур гына хаталар. Әйтик, Наил Галиевның иҗат иткән берлегән җыры татар халык җыры берлегән дип әйтелә. Зур кирәкмәгән ошибкалар. О бит инде әз генә карап алырга мөмкинчелек бардыр бит инде. Кемдер аны контрольләргә тиештер. Контрольлый торган кешеләрендә әгәр бәлки ниләре белеме шулай гына микәнни. Менә ни өчен кирәк цензура? Менә ни өчен кирәк ул худсоветлар дип әйтер идем. Бу җыр сәнгате бит инде ул ничек кенә теге уйнап көлеп йөри торган гына дисәк тә, бөтен якка да бәйле хезмәт. Шулай бит. Шуңа күрә Фәрисинең белән бу якларга да кирип китсәк тә рәхәтләнеп сөйләшә торган әңгәмәдәшсең. Шуңа күрә инде арытмагыз әле дияргә мөмкиннәр. Телевизор караучылар шу фәлсәфи мәгънәгә кирип киткәнче безгә берәр кызык әйбер сөйләгез әле диләр. Әнә сизеп торам, күзгә күз карашып тапшыру булгаштан, синең серләрең тирәсендә кыбырдарга кирәктер миңа да азрак кына серлерәк якларны. Фәрис, серлерәк якка күчкәндә, тормышны өлешләргә белгәндә синең мөхәббәттә дә өлешләнде. Bir mikadar дип әйтәсе килә. Менә бу өлешләрдә бая әйтеп киттең бит инде тормышымда, язмышымда хаталар да булды. Лилия белән кагылышлы матур кар язмышка тукталганча аннан ары булганын. Менә имеш-мимешләр сөйләүләр бар. Имеш өйләнгән, менә өйләнгән тегән адам биюче белән дә яшәде фәлән итте дигән халыктан яшерен батырын түгел. Барысы да кеше күзендә булган елларың белән бәйле. Ләкин менә бик кызык кына сорауны әле күптән түгел генә миңа ишеттерделәр. Беренче, икенче тапкырында мөхәббәт җырчысы ул, Фәрис, яратабыз ул мөхәббәт җырларын менә Лилия белән. Яратмыйча гынамыни өйләнде микәнни? Ничек булды соң әле ул аңа бетәлми бездә диючеләр бар. Сусыннарын басыйк әле. Беренчедән, монда гына имешендә, әлеге дә баягы хатын-кызларның бит инде ул женский психология дип әйтәйек мин дә бит. Ва безнең тамашачыларыбыз 80-90% хатын-кызлар. Матур затлар, güzel затлар бит инде. Әлбәттә алай түгел. Өйләнмичә кеше яратмыйча, хис булмыйча, яратышмыйча кеше өйләнәмени? Әлбәттә булган. Әлбәттә булган. Беренчесендә дә ярату булган, икенче тапкыр өйләнгәндә дә ярату булган. Әмма мин менә шуның өчен әйткәнем бар, туйларда күпчелек менә яшьләргә ни сөйләгәндә дә теге котолар нидер үгет насихат биргән вакытларда ярату, мәхәббәтне бит без ана шул кабул итәбез. Ул чынлап та тартылыш, хисләр җилпенеше менә ничек дип әйтергә бит. Менә шушы ярату бер-береңә ошау, менә миңа ошады Зифа. Зифа ошый миңа. Күзләре дә ошый. Кыяфәте дә охшый, бүтән җирләре охшый. Тотынып карыйсы килә бит, сыйпап карыйсы килә. Әйтә, менә ул ярату, тартылыш, мәхәббәт, шулай яшьлек мәхәббәт. Менә шушы мәхәббәт дигән әйбер, мәхәббәткә тәгә нәшә әйтергә рознь диләрме әле? Сунарчылык дип атала инде. Менә бу мин әйтәм инде яшьләргә әйткәне бар. Менә шу бүгенге булган сезнең мәхәббәт, яшьлек мәхәббәт, нәп ул теге шашып менә йөрәктә булган ни бит инде ул шушы тартылуыгыз дөресен әйтеп сөйләргә кирәк. Тән тартылуы дип әйтегәй бит, яшьлек тән тартылуы. Соңыннан озак гомерләр буена, гомерегездә, яшәү дәврендә ахырга колаш җитә алмаслык büyük, zor мәхәббәткә әверелсен. Менә ул мәхәббәтне, ана шул ул бит менә монда шаткы булган мәхәббәт. Аны өстәп, менә шушы зурайып, аңа себеп гөлләр итеп үстерергә кирәк. Моны матур итеп әйтәләсең инде. Тагын бер бик нигенә инде, бик ничек дип әйтим, чәнечкеле бер җире бар. Менә булай диләр, кайбер ират җырчылар арасында да бар, гади халык арасында, без үзебез дә син әйтмешик, кеше арасында йөреп үскән халык. Кайбер кеше әйтә, менә яратып өйләндем, битте мөхәббәт, аерылыштык. Кайбер кеше әйтә, яратып өйләндем, мөхәббәт үтте, бала өчен саклап калдым, гаиләмне булдыра алмадым диючеләр бар. Ничек фикерлисең моны?
Мен Дөресме шулай яшәү? Алар уйлавынча, ул кешеләр әйткән уйлавынча, алар белән бәхәсләшә алмыйм. Чөнки алар аны шулай дип уйлый. Ул аны үзенә шулай итеп кабул Юк, итә. бәхәсләшергә килешәсеңме кайсысы белән? Килешәм икесе белән дә. Әмма бер ягы бар, менә шу ярату бетте, балалар өчен генә яшим дигән әйбер. Ярату, мәхәббәт бетте дигән сүз, монда инде бер-бернең арасында аңлашу бетте дигән сүз бит инде. Аңлашмыйча яшәү дигән сүз. Бәлки мәхәббәтләре бетмәгәндер. Әллә ничек булса да аңлашып бетсә, тамам дигән сүз була. Тамам, ана шул аңлашу беткән. Менә шул аңлашу беткәч, ике йөрәк, ир белән хатын ничек итеп аралаша алалар. Безнең бала сезгә әни кешеләргә бит аны аңлатып торга түгел. Үзең дә бик яхшы аңлыйсың алай берләрне. Белеп торасың. Бала һәрбер безнең сулышны, һәрбер карашны, һәрбер әйткән сүзне тойымлап, шуңа игътибар биреп, шуны үзенә ниндидер юнәлеш итеп алып дигән кебек үсәләр бит алар. Бер-береңә ямсыз итеп караган, артыңны куеп утырган, сөйләшмичә өстәл артында утырганыңны, кырт-мырт сөйләшкәнеңне, төртешкәнеңне күреп үсүендә файда бар микән баланың? Бик матур итеп үстердең Гөлназны, үстердегез дип әйтәс килә. Гәрчә әтисе башка кеше булса да үстердегез. Аннары кызым дип әйткәндә, үзенең кызы дигәннәр бар. Аның барыбер шушы юлда, уенда, шулык йөрәгендә, шулык урында калганмы? Менә үзең әйткәне дөрес. Бала ул теге әти, әни, гомумән бала күбрәк әнкәй белән кала бит инде, әни янында кала. Ул ничек, мин хәтта кайбер вакыт ирләр яклы булып китәм. Ничек аның бөтен статусын, аның бөтен аңарга сиңа бу да дөрес түгел, аерылганбыз икән, бу да сиңа дөрес түгел, кайырып куялар. Алай мин килешмим, менә хатын кыз булсам да. Менә Фәрис шушы сүзләрне әйткәндә, шушы ике кызчыкның язмышын уйлаганда, миңа бу сорауны хәтта азрак авырттырыбрак та бирә. Бирәләр. Мен бит яңадан, мен бит Риманың кызын да үзем үстердем. Ансына да бар, барсы да бар. Әйдә шул бөтенесенә бер юлы гына җавап биреп, ансын дөрес сорау, бу тамашачыларның кемнеңдер ягыннан бәлки дөрес ниндидер тәнкыйтьләүдәдер. Берсенә дә мин үпкәләмим, һич кенә дә үпкәли алмыйм. Чөнки яраткан тамашачы туктале, ул бит кайсы берсе сине фәрештә итеп күрә, әүлия итеп күрә, кемдер һич кенә дә әүлия итеп күрәсләре килми. Без беребез дә, үзең әйткәнчә, беребез дә әүлия дә түгел, без фәрештәләр дә түгел, без шундый ук кешеләрбез. Просто урыс әйтмешли, кеше күзендә күбрәк кенә без. Кеше таныган күздәбез. Шуның өчен иң җиңел булмаганы. Шуның өчен кызымны беренчедән әлбәттә мин аны искиткеч аның дөньяга пайда булуын, дөньяга килүен шул тиклем шатланып иттереп кабул иттем. Иң мөһиме мин әле аны үзем саклап алып калдым. Башта өйләнешкән вакытта бит инде башта әзрәк бәлки яшәп алырбыз. Соңыннан гына бала турында уйлашмабыз әле дигән теге фикердә булып өйләнешсәк тә инде авырлы икәнен белгәч инде тойдан соң булган менә шушы әйтү инде менә шулай кирәкмәсә әйтербез, алдырырмын дигән сүзне мин категорически каршы төшеп, мин андый белән бөтенләй һич кенә дә аңламыйм. Шулай дөньяга килде ул. Мин аны роддомнан чыккан вакытында Бакалы районында Фатихага Иксанов мине кайтармый. Алмашка кеше юк, гастрольдәбез. 1 февраль, ачы суыклар, гостиницада салкын. Шунда ук ни булганмын инде мен теге әзрәк үз сүзләрәк, яшь кенә егет булуыма карамастан 23. Анда яшьсең бит әле бик. 23-24 яшьләр. Кайтмыйсың. Нитерләр, Нәфир апаңа әйттем, тормыш иптәшендә Ихсанова Нәфир апа белән. Нәфир апаң барыр, каршы алыр, ярдәмләшер. Менә без 5-6 көннән кайтабыз. Мин яра шул ки йокларга яттым да, иртән бөтен әйберләрне җыйдым да таң белән автовокзалга чыктым да киттем. Маша итеп кайтып киттем. Ярый, шелтә бирмәгәннәр, выговор да бирмәгәннәр, ярый, аңлаганнардыр инде. Кайтып без анда Фирдәтне чакырып китереп, ул вакытта машиналар да юк, бер нәрсә дә юк. Фирдәтне чакырып китереп, Фирдәт әйдә әле бергәләп җыйк әле.
әйберләр, шунда коляскаларын, тегеләрен, боларын, шунда бөтен нәрсәләрне туплап, җыеп инде такси, мотор гына такси яллап дигән кебек, менә шулай иттереп Лиананы нидән барып роддомнан алып чыккан вакытлар. Әле кайбер кешеләр дә шул вакытта общежитиедә яшәгән, анда кырда бергә яшәгән кешеләр, белгән кешеләр сөйли, Фәдис, син бит кызыңны да гелди үзең белән була торган идең. Ну менә дөнья шулай, тормыш шулай килеп чыкты. Шулайрак булган, аның бүтән сәбәпләрен дә сөйләп бетерәсе, ансын әзрәк ниләре дә булсын, бу бала карата булган мөнәсәбәттә. Соңыннан инде билгеле сәбәпләр белән бит безнең якынлык әзрәк кәмеде. Ә инде Лилия белән яши башлагач, бик ни бар иде? Теләк бар иде. Һәм ул теләккә ниндидер шартка да салынган иде, теге теләкне тормышка ашырырга, чөнки без Лианны инде алып чыгып, алып барып, үзебезнең белән эшләгән җирләргә Лилия да инде әйдә баланы нитик, бергә аралашырга кирәк фәлән тегән дип. Шулай барып, эй матур, минем анда куанып йөргән чакларны күрсәң син, Зифа. Теге ни, наконец, менә була анда 12 яшьләр иде аңа уже. Шунда матур итеп сөйләштек, әни килгән иде. Нидән Уфага килгән иде апаларда. Әнигә дә менә әни иртәгә киләм дип әйтте, Лиана белән киләбез. Менә шулай әни инде безнең яулыкларын бәйләп, матур итеп табыннар корып инде әзерләнеп торабыз, әйтәбез. Шуннан соң бардым. Икенче көне бардым, ниндидер сәбәпле чыгу булмады. Әнисе белән генә сөйләштек тә, чыкмый. Бер кая да бармый, барасы килмей. Бәлки бу сүзләрне тегә әйтергә дә бик әйтеп, белергә тиешләр. Барыбер халык күңелендә кызыксынган кешегә бәлки нидер, минем үземә дә ул җиңел әйберләр түгел бит. Гел теге шатланып елмаеп кына көлеп кенә йөрсәң дә. Менә шуннан соң инде безнең аралар өзелде, менә шушы пешмәде, әпи пешмәде. Анда әни дә бик каты көйләнде, анда әзрәк сөйләштереп тә алды. Шуннан соң инде, менә шулай килде. Соңгы елларда рәхәтле, ул менә шулай килде. Ярар, юк. Нимәк шулай буласы булган? Үзкеш үзе аңлар. Менә мин шул сүзне әйтергә әзерләнеп утырам. Бар иде. Синең яктан шундый матур адымнар булып кала торсын әле. Калган шулай булып торсын. Дип аңлар. Инде хәзер Лиана быел тормышка чыкты, туйлары булды. Аңа мин телисем килә. Тик бәхетле гомерләр. Иң мөһиме хатын-кыз була белеп, язмыш аңа матур ир бүләк иткән булса иде. Һәм шушы хатын-кызның бүтән бәхете ул бит хезмәттә дә түгел, нидә дә түгел, аның ана булуында һәм аркасын терәрлек ныклы ир ат железная стена дигәндә теге ничек. Урыс әйтә бит за мужем булып яшәргә Аллаһ Тәгалә аңа бәхетле хатын-кыз бәхете бирсә. Күзгә күз карашып дип атала тапшыру. Мин бер вакытта да синең алда сөйләшкән вакытларда шу кадәр дулкынланганым юк иде. Бу сорауны бирмәй булдыра алмадым. Телевизор караучыларыбыз да кызыксына, теге ниндидер гайбәт беләсе килгәннән түгел, чөнки син кеше күз алдында, чөнки син Гөлназны ничек шул кадәрлек дулкынланып, инде һәр бер елыңны күзәтеп, халык күзенә җыршы итеп үстереп чыгардың. Бүгенге бийеклектән мин бу әйберне яшереп калдыра алмадым, сорауны бирдем. Бәлки авыррак булса гафу ит. Мин хәтта син җавап биреп беткәнче Мин үзем әтисез үскән кеше. Шуңа күрә синең яктан булган бу матур адым Лилиянең үзенә нигә бу яңалардан, халыктан матурлык булып, кәрим булып кайткандыр дип әйтәс килә. Менә беләсеңме, ничек дип әйтим, бүгенге Лилия язмышында теге тапшыру ахырына табан гел оптимистик юнәлештә барасы килердер синең белән, чөнки синең белән әңгәмәдә чынлап та мин байым, һәрвакыт радиоларда да шулай була торган идек. Әле без тапшырулар биткәч, әллә күпме аерышалмый сөйләшә торган идек. Шушындый матурлыклардан мин үзем дә рәхәт кичерәм. Шуңа мондый сорауларга җавап аласы килә. Менә хәзер инде килеп җиттек мәхәббәт дибез инде. Аны яшьлектән үк табыласы ярым булгансың инде дип, минем дә җырны, йөрәкләрне тамгаладык дип. Менә әйттең, ниһаять дидең
бая теге акыл утырган Фәдис. Менә бу теге хәтта мин бер сорау уйлап куйган идем. Иң зур хатаң ни булды? Минем бу хәтле фикерләрдән соң иң зур хатаң ни булды дип вакланып утырасым да килми. Чөнки синең зур хатаң да булмаган тапшыруда мин әле сине ныграк аңлап утырам кебек. Менә сине үзем өчен ачам әле, тамашачы өчен генә түгел. Синең әйтергә кирәк, телевизор караучылар, халыктан яшерен бер сирең дә юк икән, Фәрис. Син менә әйткәнеңчә кеше күзендәге гади халыкның йөрәген, җанын, язмышын җырлый торган җырчыларның берсе булып әле исбат итеп утырасың. Хәзер матурлык турында, хөрмәтле туганнар, Лилия белән мәхәббәт эстрадада күрсәтте, тагын бер матур пар артуын, тагын бер мәхәббәткә мәдхия җырланды бу кавышу белән, тагын да өр-яңа җырларга сулыш өрелде. Өр-яңа бәхет нинди зур матур төшенчә икәнен сәхнәләргә чыгып халыкка күрсәтә белдегез. Күчергечләр итеп сезнең үрнәктә яшисе кешеләр күбәйдедер кебек тоела. Һәм шушы матурлыкка тукталмый мөмкин түгел. Менә Лилиягә мәхәббәт турында ничек сөйләр? Беренче күрешкәндә үк аңлашылмый. Әллә инде филармониядә җырлый, эшли. Икегез дә үзе таба алмый торган, әле һаман үземне таба алмыйм дигән юлларда язмыш кавыштырдымы? Менә шушы матурлык мин монысын уйлыйм сине ди хластан. Сөйләп ишеттерсең. Башы ничек менә бу матурлыкка килеп җитте һәм бүген. Син һаман син сорау бирә торасың, мин һәрберсен уйлый торам, тиз генә секундлап, теге секунд эчендә теге гомер шушы вакыттагы күз алдыннан үткәрергә тырышам. Беренче ике тапкырында бәлки шынап та ниндидер теге не белән этаплап киленгән теге якынлыкка килеш булса, монда ниндидер мин Лилия белән хәтта менә ниндидер бер сүз белән генә дә әйтә алмыйм. Бу сорауны гел биргән вакытта ничек булды ул? Кайчан килеп чыкты шушы менә әле әйтәсең бит инде, нинди иң беренче күргәндә мин бик башта ни тордым. Нык тордым мин әле Лилияны әле белмим бит әле бит. Лилияны белмим. Инде Зинфер Тимирхановна безнең директор ул вакытта инде менә Фәдис синең бригадага, синең төркемгә бер матур җырчы килә, шуны алырга кирәк. Фәрзән Фаткулның укучысы, Фәрзән Сагитова да укыган, училищене менә яңа гына беткән. Сопрано дип инде, сопрано булгач бит инде теге эстрада бит инде сразу сопрано дип әйткәч бер шырылды, теге шырылда опера җырчысы алдына килә. Җырлый торган, безнең бит икенчерәк пландабыз бит инде теге эстрада, фольк бит инде, фольклор. Шулай итеп кабул итәм мин әзрәк. Юк, бездә әле бит җырчы бар, Әлфия белән эшләп йөрдек ул вакытта. Юлчылма прекрасный җырчы бар, Зинфер Тимирхановна, миңа кирәкми. Юк, уйлап кара әле синән күргән. Шуннан соң бер филармония ябылу концерты, сезон ябылу концертында урамда бара бу, анда ул елларда ниләр китте, Абдулатиповлар ниләр килгән, президент килгән, Муртаза Гайдуллович килеп шу концерт карап торалар инде. Фәрзән Фаткулна минем кырга килде. Үзе хәзер димлей бит инде Фәрзән Фаткулна. Әле группага гына димлей әле. Менә аның ди, ул ди сезнең якныкы ди, үзегезнең ди туган яктан ди, яңа ул кыз ул ди. Характеры нирәк инде, конечно ди. Не ул, әйбәт ул ди. Усал кыз. Нык әйбәт кыз. Менә авырлык күреп үскән, авыр язмышта үскән ди, шу матур тавышы, мен айта бит инде, тавышы халык сан тавышы, аның күкрәк тавышы фәлән дә. Шулай дигәч тә бит сразу йөрәккә теге май булып яңгыра нитте. Фәрзән Фаткулнага ул хатынга бер вакытта да бер нәрсәдә дә отказ биреп булмый менә. Ул шундай кеше, шундай шәхес. Шуның өчен Фәрзән Фаткулна әлбәттә мәйтәм, с удовольствием. Шуннан соң инде шул Лилия белән беренче күрешү филармонияда мин хәтта менә әйткәнем бар. Мин аның өстенә нәрсә кигәнен дә белмим, хәтерләмим, дөресен әйтәм билләһи. Аягында нәрсә кигәндә, нинди кофточка өстендә булганда хәтерләмим. Бүгенгәчә хәтерлим, шушы Лилияның әллә нинди тирән, әллә кайда төбе юк, зур күзләр, зәңгәр күзләрен генә хәтерлим. Шәшерең дә нинди төс икән хәтерләмим хәтта. Менә шул вакытта күрәсең ушкын йөгергәндер дип әйтәсем килә.
Belki şul vakitte getirip bastırganlardır şuluk ferişteler. Ferzana Fatkulovna aşa, Zemfira Timirxanovna aşa. Yazmışsınlar. Belki şunda getirip bastırganlardır. Mana sende ko'rali, mana bu senin yazmışın. Mana şulay bolsa eybetirek bulmaz mı kendi belki getirip bastırganlar deb aytasim keleydi. Şundan endi bizning mana şu birga işi başladık. Konsertlarga Liliya birga chiqib bera boshladik bet endi. Şunda o vaqtda endi menim gil tege ko'zlar gil onun yagında bulgandır. Ana kişiler ayta şulay deb men ani o'zim balki tege majburiy ravishda ishlaganmandir deb ayta olmayman. Tege o'zim xotirlab hem bir mana epizod esga tushiram. Birinchi konsertga chiqqan vaqtda Liliya sen mendan kimga o'xshagansың? Shunda so'rov berganman endi. Men deb bitib etingga o'xshaganman deydi. Oyim aytam etingni qishibar kishi bo'lgandir. Shunda men bir kishingda mana tikto'da kishi so'raydi. Ertaga men netali, ertaga vizga так интересно, qiziq. Bir kishingda fotoni olib kelib, o'lda bitali, olib kelib bitali o'shani. Unda Liliya berak balaki bitali, o'zi 22 yoshda. Balasi bo'lsa da, 4 yoshlik balasi bo'lsa degan ko'p. Shulay, mana shulay ayttirib boshlandi da, mana shulay ayttirib kelib chiqdi. Mana endi hozir eng yoqdi mezgil kelib yaqinlashdi Faris. Endi dunyoda bu muhabbatni kuzatib turuvchilar buning natijasini kutdilar. Liliya bilan sizning muhabbatdan tug'an bola haqida bir necha so'z eshitasi kelar. Endi ani Instagramlarda da ko'ramiz. Alla endi bir ikki shaqta ayta turganlar edi. Garmunchi bolalarni tug'ash, mana Xolidlar turunda da Aynurga alla tug'ashda garmun tuttirganlar ekan deb mikrofonlar tuta, ul kisaga qo'llarni solsa qo'ysa da sening kebib bosib mikrofonni tutib, shulay foto suratlarini ko'ramiz. Karim turunda so'z aytganlar. Mana tomoshachilar endi uni jırşı etib ko'rsin mani kelashakda. Nishig etib ham o'zining shodlik kechirishlaring bu bola sizga ne istedi oilada? Bu aytib nindidir so'zlar, motor so'zlar tabasa keladi Zifa, ammo lekin tavba bitirib bilmas kebek. Bu bola men o'zimga ana qabul etdim, shinab turib aytam, chunki u bizning o'zimiz uchun da tomoshachilar ko'p aytalar edi, endi bir o'rtaq balag'iz bo'lsin, endi bir o'rtaq balag'iz bo'lsa, edi Liliya topib berali hadisga deb. Biz endi ana ishkina aytsang-da yarar elizirlisi var el degan bo'lasing, javob topasan bet endi. Elizirlarga kerak, elishisi kerak, no Allah Teala eliga bermey deb javob o'tirib bo'lmaydi endi. U butunlay bermasga da mumkin bo'lgandir. Shiksiz zo'r baxt bo'ldi. Ana endi ko'p so'rab turasa kelmay, ko'zda tedirasa kelmay, birgina tilagim tegiz umr kechirib, toza eson bo'lib, esonlik bersin Alloh subhanahu va taolo, tozalik bersin. Shu bolani o'stirishga ishlab topib, shu bolani o'stirirlik mulkat toparga nasib bo'lsa edi, junin bersa edi Alloh taolo. Mana o'zing topshiriq boshida aytgancha aql to'planan vaqtda ta'minli etib o'stirishga bergan endi Xudoy sizga bu bolani. Amin. Ta'min totib ham shu vaqtda to'layim baxtli angamadashim bo'lib o'tirasing. Mana shinda shunga kelib jetding, sen shuni yovlab olingan baxt bu Faris. Yozmishdan gina tugul tirishliging, buldiqliging, men seni maqtovdan bugun qo'rqmayman, chunki xalq oldinda yuzing yoqdi. Hem o'tkin ko'zing yuraging sezgir, ham bugünkü kunda bugungi topshiriqdagi fikrlaring bilan da buni isbotlab turasing. Shunga ko'ra tog'inda jonlilik istab jiberasi kela topshiriqqa. Mo'ngli etib o'zing tilagan birer jirning ozgina birer kupletin bo'lsa da seni yaratgan tomoshachilarga, televizor qarovchilarga jirlab eshittirsang, topshiriq tog'inda motorlanibroq ketmas edim ekan. Aytayli. Sakralarda bir sızgırdım peşemlerim kipsen edip şu minnak eminer telediken
Ömürleri jarılap utsen edip. Искиткеч тынлыкны бузасы келмей шундый тынлык белән бергә моң тулды студияга. Зур рәхмәт, Фәдис. Һәм хәзер инде кыска сорауларга кыска җаваплар аласы килә. Менә шулай да шул Фәдистә үзе яраткан сыйфатлар бардыр, үзе яратмаган кайсы тискәре якларың комачаулый синең тормышында язмышында, кайсы яхшы ягыңа таянып алып барасың Фәдиснең язмышын син? Мин үземнең бүтән тискәре ягымны да, бүтән оңгаякларны да нык яратам, Зифа. Мәсәлән, мисал итеп алса, Тискәре якларым ана шул фәкать артык тискәрелектер бәлки. Күп вакыт комачаулаган чаклары булгалый. Менә шулай да, әйе. Мин ат елы белән сарык елының алышынган вакытында туганмын. Ну сарык ана шул теге сарыкның кәзәнең ниләре мөгезләре әзрәк бар. Тискәресе бер якта, уңы бер якта, теге тискәре якка бу якта бер яхшы ягың бар бит инде ул. Менә шушы үкчәңнән этәреп алып бара торган этәргеч яхшы сыйфатың. Чынлап турып мин шул сыйфатымны үземне яратам дип әйткән bir зуррак төшенчә барымы әйтә аласың микән? Әтиләребез, әниләребез салган орлык белән алар тәрбиясендә тәрбияләнү сәбәпле менә шушы сыйфатымны әйтәсем килә. Бигрәк тә әтием шулай өйрәткәнгә күрәдер. Күп вакыт шулай ук яшәргә ниндидер кимәлдә комачаулаган вакытларда күп. Әмма һич кенә дә үкенмим, чөнки үкенерлек әйбере юк ул әйбернең. Дөрес менә алдашмау, справедливость дибез, тугрылык, алдашмау. Үзеңә үзең хыянат итмәү. Соңыннан гомер үткәч, менә шул вакытта шуны эшләсе булмаган дип әйтеп үкенерлек булмасын дип яшәү. Менә бик матур фикерләр һәм шуңа өстәп бик зур рәхмәтләрен тамашачыларыбызның ишеттерәс килә әтиәниеңә. Җанны үзеп шундый искә аласың. Әле без әңгәмә барышы оннан алда Булай гына сөйләшеп торганда да син көзгеләргә карап кайбер вакыт үземне таныйм, әти яшаганлыкны үтеп киткән кебек яшәк чакта моны белмәгәнмен дисең. Әтиңнән нинди матурлык, акылның кайсы яклары, әнкәйдән тәүфыйк тәрбияләрнең кайсы яклары күчкән. Искә алыйга әле урыннары җмакта булсын. Шундый шәп җыр, моң, тавыш, халыкка якын булган тавыш Фәрисен үстергәннәр бит алар. Икесенең дә мин гомумән һәр вакытта да әйткәнем бар. Мәхәббәт эшендә без дүрт бала үстек. Без әти белән инең талашканын, ызгышканын, сугышканын бер вакытта да күрмәдек. Гади алар колхозчы гаиләсе булуларына карамастан төрле вакыт була бит инде. Алар менә төптән теге геннар белән бирелгән ниндидер теге интеллигентность булгандыр инде. Ул безнең халыкка бит инде ул зур тарихлы халыкның генында утырган әйбердер дип әйтәсем килә. Менә шушы аларның мәхәббәтендә бер-берсенә булган яхшы мөнәсәбәтләрендә үзебезгә карата булган шиксез мәхәббәт белән үстек без. Мин шуның белән бәхетле булдым. Бигрәк тә мин төпчек бит, төпчеккә ишәү. Бигрәк тә күп артыграк та матур итеп яраталар бит инде. Икесеннән дә мин 2нче класска шаклы әнинең беләген кочаклап йокладым. Соңдан айрым йоклый башлавы шул хәтта бүгенгедәй хәтерлим, нык авыр кичердем шушы әнидән аерылып йоклый башлаган вакытны. Әле шул вакытларда әле әни бир әле бер генә кабып карыйм әле, күкрәгенә бер генә кабып карыйм әле, бер генә кабып карыйм әле дигән уже белгән вакытлар мәктәптә укып йөргән. Менә сәхнәдә шулай сөйләгән бар ул әйберләрне. Шундый иркәлектә, мәхәббәт эшендә үстек без, дүртебез дә шулай булып үстек. Шуның өчен аларга зур рәхмәтләр. Монда ана шул мәхәббәт, иркәлек аша җырга мәхәббәт, җырларга мәхәббәт, моңга мәхәббәт шунда тәрбияләнгәндер дип әйтәсем килә. Инде дә тапшу ахырына якынлашканда Фәрискә мондый сорау бирәмен. Фәрис, бүгенге көнгә кадәр өлешләргә бүлдек иҗатыңны һәм һәрберсенең урт аралыгында синең ниндидер тормыш девизларың булгандыр. Бәлки ул девизларны хәтерләп тормабыздыр, чөнки син бик матур итеп тасвирладың, бүгенге көндә таянып алып бара торган тормыш девизың нинди синең?
Үткәннәргә салават, киләчәге тик хәерле булсын. Бигрәк матур. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шу кадәрле матур фикерләр яңгырады. Һәм инде менә синең җырларыңның берсендә, халыкчан җырларының, халык авазын яңгырата торган җырларның берсендә сез дип кенә тудым, сез дип кенә үстем, сез дип кенә яшим дөньяда. Ил генә дип яшим дөньяда дигән өстәп тә куясым килә. Башкортстанга туры булып калган җырчыларыбызның берсе. Безнең инде яшерен батырын түгел, күпчелек китеп тә, Татарстан якларына китеп тә, титуллы булып та, исемнәргә лаеклы булып та, кайтып концертлар куйганда бик каты безнең халык бик таләпчән. Тәнкыйть күзлегеннән дә бик каты карыйлар. Менә читкә чыгып китәләр, кайталар, халыктан акча җыеп китәргә дип әйтеп бик кышкыртып әйтәсе килмәсә дә туры килә, бар шушындай ишетүләр. Шуңа күрә ул яктан син кунак булып җырлап китеп йөргән илләр күп булгандыр, гизгән җирләр, ләкин һәр вакыт Башкортстан егете булып калдың. Бу хакта да Аллага шөкер. Төрле моментлар булгандыр. Гомер юлында, иҗат юлында, бигрәк тә иҗат юлында, бәлки шул әти-әнигә беркәнлек, семьяга беркәнлек, нигезгә беркәнлек, ана шулай тоткандыр. Һич кенә дә үкенгәнем юк, чөнки үз илемдә кеше булдым, үз илемдә танылдым. Инде ул бит иманым камил, читкә китеп, ниндидер сәбәпләр белән читкә китеп танылып, ниндидер зур исемнәргә лаек булып чит якларда туган илгә кунак булып кына кайтып җырлаучыларыбыз безнең бихисап. Әмма аларның да күңелендә иманым камил, ана шул җирсеп яшәү дигән, сагынып яшәү дигән әйбер аларның йөрәгендә ята. Туган җирдә иҗат итәргә, туган җирдә яшәп хезмәт итәргә аларның да барыбер күңелләрендә, һәрберсендә дә бар. Лукавит итмәсеннәр. бу зур бәхет дип әйтәсез. Зур бәхет, шиксез бәхетле кешемен мин. Кызганычка каршы тапшыру ахырына якынлашты. Фәдис, синең белән көннәр-төннәр буена әңгәмәләшеп утырсаң да артык булмас иде, һәм халыкларыбызга да бик кызыклы булыр иде. Әйтәсе килә үзең җырлаган җырның сүзләре белән. Аккан агым суларны кире бурыр, кичкә ия моң юлың, üzülмәс моң юлы булып. Озак еллар җырлы, моңлы, бәхетле, парлы булып, балкып яшә без яраткан Фәдис. Ой, рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, студиябыз кунагы Фәдис Ганиев безнең белән саубуллаша һәм әйтәсе килә, күзгә күз карашу тапшыруның бүгенге чыгарылышы да үзенә нокта куя. Мин аның авторы Зифа Нагаева сезгә хәерле көннәр теләп каламын һәм инде бүгенге тапшыру героем кебек балкып яшәр тормыш девизыгыз булсын сезнең дә дуслар. Амин. Сау булыгыз.